Талантлы рәссам, нақышчы, график, монументаль сәнгать остасы Шыңғыз Ғабдрахман улы Әхмәров 1912 елның 18 августында элекке Оренбург губернасының Троицк шәһәрендә укымышлы, зыялы гаиләдә туа. Әтисе мәгърифәтче Ғабдрахман хаҗи Троицкида мөселман мәктәпләре, шул исәптән кыз балалар өчендә мәктәпләр оештыруда башлап йөри, китаплар нәшр итүче хезмәт җәмгыятен нигезләүчеләрнең берсе була. Ул балаларын тарихыбызга, халык нәфис иҗатына, әдәбиятка һәм сәнгатькә мәхәббәт рухында тәрбияли. 1930 елда Пермь сәнгать училищесын тәмамлагач, Шыңғыз Үзбәкстанга китә. Баштарак Яңа юл, Мыштым һәм Мәш'әл журналлары белән хезмәттәшлек итә. Бер үк вакытта мәктәптә сызым һәм рәсем дәресләре укыта. Сәмәркандтагы сәнгать әсәрләре иҗат итү оешмасы ИЗО фабрикада эшли. 1934 елдан исә колхоз юлы һәм Яшь Ленинче газетларында, бер үк вакытта Ташкенттагы Үзбәкстан дәүләт нәшриятында хезмәт куя. 1935 елдан Суриков исемендәге Мәскәү сәнгать институты студенты һәм аспиранты, сәнгать фәннәре кандидаты, Үзбәкстанда монументаль сәнгатькә нигез салучы. Шыңғыз Әхмәровның иҗаты Үзбәкстан сынлы сәнгатенең айрылгысыз өлешенә әверелә. Ул шунда яшәп, гүзәллек һәм шигърият тулы үз сәнгати дөньясын булдыра һәм аның бар күңелен, яратуын, осталыгын салып иҗат ителгән әсәрләре, сәнгатьчә ачышлары, үзгә фикерләве милли мәдәниятне байытуга хезмәт итә. 1944-47 елларда рәссам Ташкенттагы Алишер Наваи исемендәге Үзбәк опера һәм балет театры фойесі диварларын бизи. Бу хезмәтендә ул шәрык миниатюралары һәм фрескалары үрнәгенә таянып, аларны Европа нақшы, совет сәнгате тенденцияләре белән байыта. 1953-61 елларда Мәскәүдә яшәп иҗат итә. Мәскәү метросы интерьерлары, кунакханәләр, санаторийлар, мәдәният йортлары, театрлар өчен мозаик, панно һәм фрескалар эшләүне берничә югары уку йортында укыту белән бергә бәйләп алып бара. Шыңғыз Әхмәров 1955-56 елларда Татар опера һәм балет театрының музалар залы диварларын бизи. Бию, музыка, сынлы сәнгать аллегорик композицияләрен иҗат итә. 1957 елда Казан елга вокзалы фасадына монументаль мозаика төшерә. 1961 елдан рәссам кабат Ташкентта. Ул иҗат эшеннән тукталмастан Бируни исемендәге Ташкент политехник институтында, 1972 елдан Ташкент театр сәнгать институтында педагогик хезмәттә була. Профессор дәрәҗәсенә ирешә. Шыңғыз Әхмәровның Үзбәкстандагы хезмәтләреннән кайберләрен санап узуда аның иҗатының кулашын, жанр, стильләр төрлелеген күз алырга мөмкинлек бирә. Үзбәкстан Фәннәр академиясының Бируни исемендәге Шәрык институты вестибюле, Хәмзә исемендәге сәнгать белеме институтының бизәлеше, Ташкенттагы Алишер Наваи исемендәге әдәбият музееның лирика залы, Сәмәркандтагы Улуғбәк музейы һәм Йолдыз шәйхана ресторанындагы Ташкенттагы хореография училищесы фойесындагы дивар композицияләре, Ташкент метросының Наваи станциясындагы керамик панно, СССР халык артисты Мүкәррәм Тургунбаеваның, шагыйрә Зөлфиянең станлы портретлары, балерина, Сак-Сок станлы сүрәтләре һәм башкалар. Шыңғыз Әхмәровның төрки-татар мәдәнияты җәүһәрләреннән берсе Сәйф сарайының Сөһәйл вә Гөлдөрсен поэмасын сүрәтләгән нақыш полотнолары. Мәрҗәни Урта Азияда, татар хатын-кызы, татар кызы, Юсуф һәм Зөләйха, Сөембикә Үтәмеш Гәрәй белән хезмәтләре. Ул күзаллап тудырган Абдулла Тукай, Фатих Амирхан, Мәҗит Гафури һәм башка портретлар үз тарихыбыз көзгесе буларак кызыклы. Рәссам китап бизәү өлкәсендә күп эшли. Шулай ук аның чит илләргә күп санлы сәфәрләре тәэсирендә туган графика серияләре. Латиф Фәзиевның Улуғбәк йолдызы, Камил Ярматовның Ике йөрәк поэмасы фильмнары өчен эшләгән декорацияләре һәм костюм эскизлары аерым игътибарга лаек. Зур тормыш юлы узган иҗатчы үзеннән соң бай архив,
мемуарлар, халық ижатына багышланган хезмәтләр, Нәсәфәт юлында китабының кулъязмасын калдыра. Танылган милләттәшебез 1992 елда Бүтән дөнья татар конгрессының Казанда узган 1-нче съездында катнаша. Татарстан Республикасындагы аның 3 күргәзмәсе оештырыла. Чыңгыз Әхмәровның мәдәният һәм сәнгать өлкәсендәге хезмәтләре югары бәяләнә. Аңа Үзбәкстан ССРның халык рәссамы, Татарстан Республикасының халык рәссамы исемнәре бирелә. Ул ССР дәүләт бүләге, Үзбәкстан ССРның Хәмзә исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Хезмәт кызыл байрагы, халыклар дуслыгы, почет билгесе орденнары, шулай ук Үзбәкстанның бөек хезмәтләре өчен ордены белән бүләкләнә. Чыңгыз Әхмәров 1995 елның 13 мартында 83 яшендә Ташкентта вафат була. Чыгытай мемориаль зиратында җирләнә. Кабренә скульптор Таҗи Хуҗаев тарафыннан эшләнгән һәйкәл таш куела. 2006 елда рәссам яшәгән йорт диварына мемориаль такта урнаштырыла.